Шитте яшәүче милләттәшләребез белән күрешү үзе бер гомер. Соңгы сәяхәтләребезнең берсе Кострома татарлары тормышы белән танышырга мөмкинлек бирде. Кунакчыл, милли җанлы милләттәшләребез яши биредә. Әйе, җирле татарларны берләштерүче үзәк ул Аллаһ йорты. Намазга җыелып, күрешеп, сөйләшеп утырулар бер гадәткә әйләнгән. Йөршәбез, да, качан мына концертлар булалар, так мәчеткә киләләр кешеләр. 50%-ка җәмәгатьнең килүе күбәйде дип әйтергә дә була. Помимо этого, без инде ланнар белән эшлибез, 70-кә якын лан безнең укый. Алхамдулилlah, суббота-воскресенье дәресләр бирәбез. Читтә яшәүче татарлар үз тамырлары, тарихы белән аеруча горурланып яши. Без горурланабыз татар булуыбызга, богословлар булганнар, безнең именно писательләр Муса Бигиевлар кебек инде, Габлат Угай кебек безнең шигырь язучылар булганны, шуларны без тарихын белеп, вакытта гына без үзебезне килештереп, тагы да алга барырга шуның белән генә мөмкинлек бар. Вот прям йөрәгем шатлана, что мин татар кешесе. Мин прям шатланып әйтәм, мин татар. Исемне вот Фирдәүс мин, да. Иремнең фамилиясе үзенчә, но мин Фирдәүс Мансуровна. И тырышамын хәзер вот бөтен кешеләргә төргә. Карабыз инде матур йырларыбыз. Тик шунысы кызганыч, соңгы 2 елда милли чаралар саны сирәгәйде шул ди татарлар. Ничек тә бу эшне кабаттан торгызып җибәрәсе иде диләр. Показывали в кинотеатре фильмы про татар. И туган көннәрне проводили бергә. Безнең халык такой очень активный, дус хатынлар, бик тиз җыелышалар. Әйе, туган тел, гореф-гадәтләр, милли ашлар саклануы, гаилә иминлеге хатын-кызлар кулында шул. Җыелган вакытта бергә обязательно һәркем үзенең яраткан ризыгын пешереп, татар ризыгын алып килә. И без авыз итәбез. Нинди ризыклар аеруча популярны монда Кострома татарлары арасында? Значит, гөбәдия пешерәләр хатыннар, так бәлеш, эшпошмак и пәрәмәч. Саны буенча аз булсалар да үзара дус яшиләр. Милли чараларны күмәкләшеп оештыралар. Кострома татарлары чын ихластан сокландырды. Ә инде без Күкмара сәүдә маркасы белән берлектә үзебезнең истәлекле бүләкләребезне тапшыруыбызны дәвам итәбез. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Юллар. Тапшыруыбыз дөнья гизүен дәвам итә. Кострома татарлары белән кабаттан матур очрашулар насыйп булсын. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Кострома.